Исәнмесез, кадерле укучылар. Мен сезне онлайн мәктәптә химия дәресендә күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән алдагы дәрестә тузларның химик үзекләрен өйрәндек. Ә бүген хәзер сезнең белән тузларның химик үзекләренә практикадан биремнәр төшеп алачакбыз. Бирем номер 1. Тимер эш хлориды натрий сульфатына нинди нигез яки амфотер гидроксид һәм кислота туры килә. Исемнәрен, классын языгыз. Cevap: Ferrum хлориш, ferrum OH эшләтелгән тимер эш гидроксиды, амфотер гидроксид. H-хлор хлорид кислотасы, бер нигезле кислородсыз кислота. Димәк, безнең ferrum хлор эш, тимер эш хлориды, тимер эш гидроксидыннан һәм хлорид кислотасыннан барлыкка килгән. Натрий 2SO4, натрий OH, натрий гидроксиды, бер кислоталы суда өрүшән нигез. H2SO4, сульфат кислотасы, 2 нигезле кислородлы кислота. Димәк, безнең натрий 2SO4 натрий гидроксидыннан һәм сульфат кислотасыннан барлыкка килгән. Бирем номер 2. Экранда сез тест сораулары күрәсез. Тест сорауларын укыгыз һәм аларга җавап бирегез. Cevap белән танышып беттек. Бирем номер 3. Лаборатор эш эшләп алыйк. Химик реакцияләрнең кайтма булмаганын дәлилләү һәм реакциянең билгеләрен күзәтү. Сезгә барий хлор 2, H2SO4, купр месо4, натрий OH бирелгән. Берничә юл белән тузларның химик үзекләрен тасвирлаучы реакция тигезләмәләрен үткәрергә кирәк була сезгә. Cevap: Тыз плюс кислота, яңа тыз, яңа кислота. Димәк, барий хлориды сульфат кислотасы белән реакция кергәндә, барий сульфаты һәм хлорид кислотасы барка килә. Барка килгән барий SO4 ак төстә, кислотада эреме торган тыз. Шуңа күрә барка килгән хлорид кислотасы барий хлоридын эритә алмый, реакция бара. Тыз плюс селте, яңа тыз, яңа нигез яки амфотер гидроксид. Реакция тибы алмашу. Купр месо4 плюс натрий OH килеп чыга, купр OH икләтелгән, ул зәңгәр су төстәге утырым плюс натрий 2SO4. Нәтиҗәдә тызлар селтәләр һәм кислоталар белән реагирлашалар һәм реакция барышында характерлы билгеләр күзәтелә. Бирем номер 4. Түбәндәге әверелешкә туры килгән химик реакцияләрнең тигезләмәләрен языгыз, реакциянең кагыйдәсен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Cevap: Birinci, металл плюс O2 килеп чыга металл O, кушылу реакциясе. 2 барий плюс O2 килеп чыга 2 барий O. Икенче, актив металл оксиды плюс С килеп чыга селте, кушылу реакциясе. Барий О плюс H2O килеп чыга барий OH икләтелгән, барий гидроксиды. Өченче, селте плюс кислота, тыз плюс С, алмашу реакциясе. Барий OH икләтелгән плюс 2
HNO3 килеп чыга барий NO3 шикелләтелгән плюс 2H2O барий нитраты. Тыз плюс тыз килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз бирелгән тызлар эритрган булырга тиеш. Килеп чыккан тызның берсе яки икесе эремәскә тиеш. Реакция типы алмашу. H барий NO3 шикелләтелгән плюс 2 калий H4 килеп чыга барий H4 икеләтелгән плюс 6 калий NO3. Барий ортофосфаты, калий нитраты. 5. Актив металл плюс су, ренигез, яки сілті плюс водород, алмаштыру реакциясы. Барий плюс 2H2O, килеп чыга барий H шикелләтелгән плюс H2. Барий гидроксиды. 6. Сілті артык алынганда плюс кислота, нигез тызы плюс су, алмашу реакциясы. Барий H шикелләтелгән плюс H-хлор, килеп чыга барий H-хлор плюс H2O. Барий гидроксихлориды. Берем номер 5. 1Х реагентын гына кулланып, натрий фториды, натрий хлориды, натрий бромиды, натрий иодиды, натрий сульфидының сулы эремәләрен ничек итеп танып белергә була? Кирәкле реакция тигезләмәләрен языгыз, аларның сыйфат билгеләрен, төсләрен языгыз. Cevap белән танышып битик. Кислоталар, нигезләр һәм тызларның суда эрешчәнлеге таблицасыннан бу анионнар нинди катион белән утырым барка китергәнен карыйбыз. Ул көмеш катионы һәм аның эритрган тызын алабыз. Ул аргентум NO3. Аргентум NO3 натрий фториды белән реакциягә керми. Чөнки тыз плюс тыз, килеп чыга яңа тыз плюс яңа тыз, бирелгән тызлар эритрган һәм килеп чыккан тызларның берсе эремәскә тиеш. Яки икесе. Бу очракта безнең барысы да эритрган килеп чыга, шуңа күрә реакция бармый. Аргентум NO3 плюс натрий хлор, натрий NO3 плюс аргентум хлор октистәге эремчек сыман утырым барка килә. Аргентум NO3 плюс натрий бром, аргентум бром плюс натрий NO3, аргентум бром ачыксы артистәге утырым барка китерә. Аргентум NO3 плюс натрий йод, барка килә аргентум йод плюс натрий NO3. Аргентум йод сартистәге утырым барка китерә. Аргентум NO3 плюс натрий 2S, барка килә аргентум 2S плюс натрий NO3. Аргентум 2S коратистә була. Кадерле укучылар, без сезнең белән тызларның химик үзекләренә биремнәр чишеп алдык. Бүгенге алган белемнәребез киләчәктә сезгә ярдәм итәр дип ышанып каласы килә. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.